Эфирда Татарстанның күн чыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез бүгенге программада. Әлмәт янында янгын чыкты. Каты Көнкүреш полигонында ут чыгуга нәрсә сәбәп булган? Балалар куркынычсызлыгы әти-әниләр кулында. Бәхетсезлек очракларын ничек булдырмый калырга, ни өчен өлкәннәр кагыйдәләргә салкын карый? Оралашырга ашыкмый, руль артына исерткеч ичимлек кулланып утырган, хокук бузган машина йөртүче автоинспекторлардан качарга омтыла, әмма агачка бәрелә. Янгын сүндерүчеләр һәм Каты Көнкүреш калдыклары полигоны хезмәткәрләре янгын белән көрәште. Кичә 6000 квадрат метр мәйдан янды. Иртәнге сәгать 8-дә Әлмәт янгын күзәтчелеге диспетчеры пультына полигонда янгын чыгуы турында хәбәр килә. Беренчел фаразлар буенча ут чыгу сәбәбе коры үләннең януы белән бәйле булырга мөмкин. Янгын сүндерүчеләр утны 5 сәгатьтән соң гына сүндерүгә иреште. Честно, в шоке. Шаһитлар аптырашта, янгын турындагы хәбәр социаль челтәрләрдә дә таралды. Видеода тирә-якта янгын тавышы ишетелә. Рәсми мәгълүматлар билгеле булганча, шаһитлар үз фаразларын җиткерә. Янгын тау битендә чыга, ут һәм төтенне шунда күрәләр. Ялкын белән көрәшкә 19 янгын сүндерүче җәлеп ителә, аларга полигон хезмәткәрләре кушыла. Утны алар ком белән сүндерергә булышалар. Техника исә янгынга каршы буразна сыза. Янгын сүндерүчеләр 5 сәгатьтән соң аны сүндерүгә ирешә. Корбаннары яңа, схемалары искем. Хәзер мошенниклар хокук сакчылары булып түгел, үзләрен табиблар дип таныштыра. Әмма элеккечә кыргылдарлар гадәти сценарий буенча эшлим. Сезнең туганыгыз бәләгә юлыкты дип алдым. Әнә шундый ялганнан зыян күргән Әлмәтле миллион сумга якын акчасын югалткан полиция хезмәткәрләре һәр вакыттагыча гражданнарны уяу булырга чакыра. 63 яшьлек пенсионер кызының аварияга эләгүе турындагы хәбәрдән югалып кала. Бу исә сезнең туганыгыз бәләгә юлыкты схемасының чираттагы очрагы гына була. Телефон аша билгесез зат үзен Үзәк район хастаханәсе шәфкать туташы дип таныштыра һәм ханымга кызының гаибе белән теркәлгән юл транспорт һәлакәте турында уйдырма сөйли. Курьерга 900 мең сум күләмендә акча бирүне сорый. Сөйләшүдән соң озак та үтми курьер аны подъезд янында көтә. Ханым кирәкле сумманы, шулай ук посылкада җыя, акчаны сөлгегә төреп, курьерга алып чыгып бирә. Ханым шуннан соң гына кызына шалтырата, үзен алдауларын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Хәзерге вакытта Россия Федерациясе Җинаять кодексының 159-нчы маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Bir көннән соң хокук сакчылары курьерны тоткарлый. 37 яшьлек хатын-кыз үз гаибен таныган. Бу очракта да барысы да классик инструкциялар буенча бара. Ул телеграмда билгесез кешедән хәбәр алган, акчаның 10%-ын үзенә калдырган һәм эш материалларында язылганча, аларны шәхси ихтыяҗларына сарыф иткән. Білім беру заманча булырга тиеш. Яңа лаборатория, сенсорлы токта, заманча дизайн. Буларның барысы да гадәти білім беру йортларында гамәлгә кертелә. Ел башыннан көньяк-көнчыгыштагы 8 мәктәптә фәннәрне тирәнтен өйрәнү өчен сыйныфлар барлыкка килде. Соңгысы Әлмәтнең 11-нче мәктәбендәге физика кабинеты. Ул нефтчеләр ярдәме белән җиһазландырыла. С какого параграфа мы с вами начинаем повторять? Все, хорошо. Давайте. Что это такое оптическая сила линзы? Яңа сыйныфта беренче дәрес бара. Югардан укучыларга хәзер Ньютон, Эйнштейн, Ломоносов карап тора. Узган елларда мәктәпләрдә тематик сыйныфлар барлыкка килгәч, үзгәрешләр күпчелек бизәлештә чагылыш тапты. Быел бердәм дизайн, капиталь ремонт һәм җиһазландыруга игътибар бирелде. Яңа сыйныфка беренчеләрдән булып аны яңартучылар килде. Узган елның ноябрендә мәктәп җитәкчелеге Татнефть компаниясе грантына гариза бирә һәм идән, түшәм, тәрәзәләр җиһазларны, су үткәргечләр, электр чыбыкларын яктыртуны алыштыру төп эшләр исемлегенә кертелә. Наши ученики имеют возможность в дальнейшем получать образование в комфортабельной среде, так скажем, в благоустроенной и оснащенном кабинете. 2022 елда нефтчеләрнең грант программасына көньяк-көнчыгышның төрле районнарында 33 мәктәп кертелә. Яңа уку елында проект 18 төбәк учреждениесен һәм Тольяттидагы 3 мәктәпне кулашлый. Грантка гариза биргәндә һәр мәктәп профиле сыйныфның нинди булачагын үзе хәл итә. Мәсәлән, Азнакайда җитәкчелек агачларны үстерү лабораториясе белән биологиягә басым ясарга карар кыла. Түбән Камада химиягә өстенлек бирәләр. Ремонттан тыш грант ярдәме системасында мәктәпләрне капиталь төзекләндерү, мәгариф учреждениялары, санузелларын капиталь ремонтлау һәм укытучыларга адреслы ярдәм күрсәтү юнәлешләрендә дә катнашырга була. Казан-Оренбург юлында баулы юл патруль хезмәте экипажы игътибарын Приора автомобиле җәлеп итә. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре шунда ук машина артыннан кузгала. Тулырак алдагы материалда. Тикшерү исә машина йөртүченең исерек хәлдә булуын күрсәтә. 1,631 миллиграмм на литр. Сильное алкогольное опьянение.
55 яшьлек Ират Баулыдан Хансуар авылына таба хәрәкәт итә, әмма ерак китәргә өлгерми, 360 чакрымда идарә итүне югалта, юл читенә чыга һәм агачка бәрелә. Машинасында пассажиры да була, аңа зыян килми. Машина хуҗасы исә дәшмәүне кулай күрә, журналист сорауларына җавап бирергә ашыкмый. Мужчина, почему за руль сели пьяным? Исерек килеш руль артына утырган өчен аңа административ җаваплылык яныйм 30 000 сум күләмендә штраф һәм 2 елга кадәр машина белән идарә итү хокукыннан мәхрүм итүдә көтелә. Халыкара музейлар көне кысаларында Татнефть компаниясының нефть музеенда кызыклы һәм танып белү программалары, ретро җырлар бәйгесе һәм нефть тарихы буенча квест узды. Шыгыр нефть музеенең ретро-павильоны сәхнәсендә 70-80 елларның популяр хитлары яңгырый. Бәйгене Татнефть компаниясының социаль программалар үзәге белән берлектә Леногорск территориаль профсоюз оешмасы оештырды. Катнашучылар диско, рок-н-ролл һәм шул вакыттагы поп-музыка стилендәге җырлар белән чыгыш ясады. Чыгышлар арасында тамашачылар үткәннәрне искә алдым. Аларга совет чорында азык-төлеккә билгеләнгән бәяләрне атау тәкъдим ителде. Дөрес җавап бирүчеләр шул товарларга лаек булды. Леногорскидагы нефть музее исә вакытлыча уен кырына әверелде. Биредә укучылар һәм нефть техникумы студентлары эрудиция, логика һәм фикерләү буенча сынаулар үтте. Балалар викторинада катнашты, җитештерү кейслары шиште, компаниянең киләчәген юрады. Остазлары ярдәмендә укучылар һәм студентлар бу көнне күп яңалыклар белде. Нефть һөнәре белән якыннан танышты. Бу киләчәккә тормыш юлын сайларга ярдәм итәчәк. Рәсми рәвештә җәйгә әле кермәдек, әлбәттә инде бер бала катнашында бәхетсезлек очрагы да теркәлде. Аның фаҗигале үлеме турында хәбәр социаль челтәрләрдә таралды. Хокук сакчылары хәзер тикшерү белән шөгыльләнә. Ел саен белгечләр җәйләрен каникулларда балаларны фаҗигаләрдән ничек сакларга кирәклеге турында киңәшләр бирә. Әмма бәхетсезлекләргә әледән-әле юлгалар. Многие родители, конечно же, уверены, что его ребенка окно не интересует, что он к нему не подходит. На самом деле практика показывает, что это мнение крайне ошибочно. Узган тур эфирларының берсендә район башлыгы балалар травматизмы һәм үлеме темасын күтәрде. Ата-аналарга куркынычсызлык кагыйдәләрен искә төшерде. Әмма шимбәдән якшәмбегә каршы төндә беренче фаҗига теркәлде. Тикшерү комитеты хезмәткәрләре хәзер шаһитлардан сорау ала. Шәһәр телеграм каналларының берсендә комментарий калдыручылар 2 төркемгә бүленде. Беренчеләре әти-әниләрнең кайгысын уртаклаша, икенчеләре саклану чаралары кирәклеге турында киңәшләр бирә. Балалар травматизмын һәм үлемен профилактикалауга ел саен шәһәрнең барлык хезмәтләре һәм ведомстволары кушыла. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгыннан алып, муниципалитет, прокуратура һәм тикшерү комитеты җитәкчелегенә кадәр бәхетсезлекләрне булдырмау өчен чаралар күрелә. Әлмәтнең 58-нче балалар бакчасында мин бәхетле гаиләм белән муниципаль бәйгесе уздым. Ул районда 20 елга якын үткәрелә. Бәйгедә катнашучылар саны елдан-ел арта. Биредә гаиләләр үзләренең традицияларын, гореф-гадәтләрен тәкъдим итә, аш-су осталыклары белән уртаклаша. Үз чыгышларында сәнгатькә, туган телгә, туган җиргә мәхәббәтләрен күрсәтә. Бәйгенең финалында 6 гаилә катнашты. Аларның һәрберсе үзенчәлекле. Алар арасында безнең яраткан композиторыбыз Габдулла Тукай премиясе лауреаты, мин яратам сине Татарстан җырының авторы Роберт Андреевлар гаиләсе дә, артистлар гаиләсе дә, педагоглар гаиләсе дә, һәм инде нефтяниклар гаиләсе. Һәрбер үткәргән чарабыз ул безнең өчен безнең шәһәребезнең, районыбызның үсешенә, аның халкының матур яшәвенә бер йогынты булыр дип ышанам. Быел бәйге милли мәдәниятләр һәм традициялар елына, укытучы һәм остаз елына багышланды. Кичешә Турта мәктәбендә Бөтен Россия фәнни-гамәли конференциясе узды. Аны Риза Фәхретдингә багышладылар. Пленар утырыш алдыннан чарада катнашучылар картиналар күргәзмәсе белән танышты һәм гаилә кыйммәтләре, шәҗәрәләр турында фикер алышты. Шулай ук кунаклар балаларны тәрбияләүгә, уеннарга, әби-бабайлардан калган гореф-гадәтләрне саклауга багышланган әлли-бәллибәү мастер-классында да катнашты. Конференцияны шәһәр һәм район имам-мөхтәсибе Исмәгыйль хәзрәт Сәмигуллин ачты. Соңрак белгечләр Риза Фәхретдин мирасын уку-укыту эшендә куллану, милли традицияларны саклау һәм аларны яшь буынга тапшыру темаларына докладлар белән чыгыш ясады. Конференцияда катнашучылар төрле төбәкләрдән килгән. Әлмәт, Леногорск, Сарман, Ярчалы, Оренбург өлкәсе һәм башка шәһәрләрдән дә спикерлар бар. Чарада хәтта Кыргызстаннан килгән кунак та катнашты. Укытучылар, тәрбиячеләр, китапханәчеләр, язучылар, дин һәм җәмәгатьчелекләре бу көнне барлыгы 65 кеше фикер алышты.
Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.